Киңәшмәдәгеләр барысы торып бастылар. Аннары Гайсәне Пилат янына алып килделәр. Бу кешене без халкыбызны аздыручы дип таптык. Ул үзен Мәсих, патша дип атый, һәм Кайсарга салым түләүне тыя дип аны гаепли башладылар. Пилат аңардан: «Син яһүдиләр патшасымы?» дип сорады. Ул аңа: «Бу синең сүзләрең» диде. Пилат исә баш руханиларга һәм халык төркеменә: «Мин бу кешене гаепләрлек бер сәбәп тә күрмим» диде. Әмма алар: «Үзенең гыйлеме белән ул бөтен Яһүдия җирендәге халыкны котырта. Бу гамәлен Галилеядә башлаган иде. Инде хәзер монда килеп җитте» дип үз сүзләрен тәкрарлый бирде. Пилат исә Галилея дигәннәрен ишетеп, ул Галилеядәнме дип сорады. Гайсәнең Хирод патша идарә иткән өлкәдән икәнен белгәч, ул аны Хирод янына җибәрде. Ул көннәрдә Хирод Иерусалимдә иде. Хирод исә Гайсәне күреп бик шатланды, чөнки аның хакында күп ишеткәнгә күрә, күптәннән аны очратасы килеп йөри иде. Гайсә аның өчен нинди дә булса мугҗиза күрсәтер дип өметләнде ул. Хирод аңа байтак кына сораулар бирде, ләкин Гайсә аңа нәрсә дип тә җавап кайтармады. Янәшәдә басып торган баш руханилар һәм канун белгечләре исә тырышып аны гаепли бирделәр. Хирод һәм аның гаскәриләре Гайсәдән мыскыллап көлгәннән соң аны купшы киемнәргә киендерделәр дә кабат Пилат янына җибәрделәр. Моңа хәтле дошманлашып йөргән Пилат белән Хирод исә шул көннән дуслашып киттеләр. Баш руханиларны, башлыкларны һәм халыкны җыеп Пилат аларга: «Сез миңа бу кешене халыкны котырта дип алып килдегез. Менә мин сезнең алда аңардан сорау алдым, ләкин бу кешедә сез әйткән гаепләрнең берсен дә тапмадым» диде. Гаеп тапмаганга Хирод та аны кире безгә җибәрде. Шулай итеп, үлем җәзасы бирерлек һич нәрсә эшләмәгән ул. Димәк ки, мин җәза биреп, аны иреккә җибәрәм. Әмма шул чак барысы бер тавыштан: «Үлем аңа, ә безгә Барабны азат ит» дип кычкыра башлады. Әлеге Барабны зинданга шәһәрдә чуалыш китереп чыгарган һәм кеше үтергән өчен утыртканнар иде. Пилат Гайсәне иреккә җибәрмәкче булып тагын халыкка мөрәҗәгать итте. Әмма алар: «Хачка кадакла аны, хачка» дип кычкыра бирделәр. Ул өченче мәртәбә: «Нинди явызлык эшләгән соң ул? Мин аңарда үлем җәзасы бирерлек һич нинди гаеп тапмадым. Шуңа күрә мин аңа җәза биреп иреккә җибәрәм» диде. Ләкин халык тагын да катырак кычкырып, аны хачка кадакларга таләп итте һәм ахыр чиктә үз дигәненә иреште. Пилат алар теләгәнчә карар кылды. Чуалыш китереп чыгарган һәм кеше үтергән өчен зинданга ябылган әдәмне алар сораганча азат итте, ә Гайсәне аларның ихтыярына тапшырды. Гайсәне җәза урынына алып барганда, кырдан кайтып килүче Шимон исемле бер күренилене туктатып, хачны аның җилкәсенә салдылар һәм Гайсә артыннан алып барырга куштылар. Аның артыннан бик күп халык барды. Шулай ук аны кызганудан үкереп елый-елый байтак хатын-кыз да иярде. Гайсә исә борылып аларга әйтте: «Эй, Иерусалим хатын-кызлары, минем өчен күз яшьләре түкмәгез, бәлки үзегез һәм балаларыгыз өчен елагыз. Чөнки шундый көннәр килер, кысыр хатыннар бала тапмаган һәм имезмәгән күкрәкләр бәхетле дип әйтерләр. Кешеләр тауларга безнең өскә авыгыз, калкулыкларга безне күмеп китегез диярләр. Яшелләнеп үсеп утырган агач белән моны эшлиләр икән, корыган агач белән нәрсә булыр соң? Үтерергә дип җәза урынына Гайсә белән бергә ике җинаятьчене дә алып бардылар.
Баш сөяге дип аталган урынга җиткәч, аны да теге җинаятьчеләрне дә берсен аның уң, ә икенчесен сул ягына хашка кадакладылар. Гайса шунда: "Эй, атам, кичер бу кешеләрне, чөнки нәрсә эшләгәннәрен белмиләр", диде. Гаскәриләр җирәбә салып, аның киемнәрен бүлештеләр. Халык карап торды. Башлыклар исә Гайсаны мыскыллап, башкаларны коткарып йөрде бит. Әгәр Аллаһы тарафыннан сайланган Мәсих булса, үзен коткарсын дип көлделәр. Гаскәриләр дә аңа әче шәраб тәкъдим итеп, әгәр яһүдиләр патшасы булсаң, үзеңне коткар дип мыскылладылар. Аның баш өстенә хашка бу яһүдиләр патшасы дигән язу беркетелгән иде. Хашка асып куелган җинаятьчеләрнең берсе аны хурлап: "Син Мәсих түгелме соң? Шулай икән, үзеңне дә, безне дә коткар", диде. Икенчесе исә: "Аллаһыдан курык, син үзең дә, аның кебек үк хөкемгә дучар ителгән кеше бит", дип тегене тыйды. "Безне гадел хөкем иттеләр. Кылган эшебез өчен тиешлесен алдык, ә ул һичбер начарлык эшләмәгән", диде. Аннары Гайсәгә мөрәҗәгать итеп: "Гайсә, үз патшалыгыңа килгәч, мине искә ал", дип өстәде. Гайса аңа: "Хак сүз әйтәм, син бүген үк минем белән бергә җәннәттә булырсың", дип җавап кайтарды. Көн урталары җиткән иде инде. Шул вакыт кояш сүнеп, бөтен җир йөзен караңгылык каплап алды. Һәм шушы хәл көндезге 3-кә кадәр дәвам итте. Аллаһы йортындагы пәрдә исә урталай йыртылып төште. Гайса шунда: "Атам, рухымны синең кулыңа тапшырам", дип каты итеп кычкырды һәм шул сүзләрдән соң җан бирде. Бу хәлләрне күреп торган йөзбашы Аллаһыны данлап, чыннан да: "Бу кеше гаепсез булган икән", диде. Тамаша кылырга җыелган халык та шушы вакыйганы күргәннән соң күкрәгенә суга-суга өенә таралды. Гайсәнең бар дуслары, шулай ук Галилеядан аңа ияреп килгән хатыннар да бу хәлне читтән карап тордылар. Югары киңәшмәдә Яһүдиядәге Ариматай шәһәреннән Йосуф исемле бер кеше бар иде. Киңәшмә әгъзасы булса да, анда чыгарылган карарны һәм бу эшне ул хупламады. Әлеге игелекле һәм тәкъва адәм Аллаһы патшалыгын көтеп яши иде. Шул Йосуф Пилат алдына барып Гайсәнең җәсәден алып китәргә сорады. Аннары аның җәсәден хаштан алып, 7 тукмага төрде дә кыяда уелган, моңарчы һич кемнең мәете салынмаган яңа кабер мәгарәгә урнаштырды. Бу Шимбә бәйрәменә әзерлек киче иде һәм Шимбә көн җитеп килә иде инде. Галилеядан Гайсәгә ияреп килгән хатыннар да Йосуф артыннан бардылар. Каберне һәм Гайсәнең җәсәден ничек итеп кабергә куюларын карап тордылар. Шуннан соң алар өйләренә кайтып, Гайсәнең җәсәденә сөртү өчен бәлзәмнәр һәм хуш исле майлар әзерләделәр. Шимбә көнне Муса канунында әйтелгәнчә ял иттеләр.